хөрмәтле тамашачылар. Тарихчы Әнвәр Әсфәндияровтың Башкортстан авылларының тарихы дигән фәнни белешмәһеннән күренүенсә, хәзерге Баймак районының Этке Сибай авылы 18-нче буат уртаһында Атайсал дип аталган. 1755 елгы Башкорт ихтилалының идеологы Батыршаның ядмалары буенча 1755 елда Атайсал тауы һәм Атайсал авылы булган. Интернетта Атайсал дигән сайт бар. Сайттың авторы Этке Сибай авылы удаманы Музафар Сибаев. Сайттан күренүенсә, Атайсалдың Харыгыл һәм Акмырда исемле ике улы була. Харыгылдың улы Айыткулдың улы Мотай Айыткулов Бөрьян волосының старшинаһы була. Мотай Айыткуловтың варислары арасында күренекле исемдәре тарихка ингән шәхестәр күп. Мин әле Мотай Айыткуловтың нигедергәһендә Мотай Айыткуловтың турынан-тура варислары Фәрит агай һәм Мансур агай менән әңгәмә алып барам, шулаймы? Шулай. Фәрит агай, һез Мотаев, Мин Ибрагимов. Ибрагим Мотайдың ияне. Әйе. Һез дә Мотаев. Әйе. Бездә Мотаев, төп Мотаев. Исхак агай минең атайымның кустыһы. Шәҗәрә төҙөп биргән безгә. Ул бер генә тамыр төшергәндә, башкаларды язмаган инде. Шуннан мин моны шәҗәрәне яңынан төздем. Тәнәкәйдә апарып ултыртып куйдым. Ул Сибай Тәнәкәев, шуның исеменә бирелгән ошо авыл. Улар монда эт тотканда нигез салгандар, Мотайлар. Теге урында йылга бәләкәй генә бит инде. Шуннан иле һау баскан алларды. Иле ултырган урындары охшамаган. Шуннан Айсуак килгәндә, баям Айсуак мулла, Мотайдың улы. Айсуактың башына менеп торганда, ошо урында караган. Ошо жерде караганда, охшатканда кайтып әйткән. Мына ошонда күсеп ултырайык. Күмәкләшеп йылгандар, ошонда күскәндәр бит инде. Күсеп беткәч, тәүге ревизия булган бит. Шу вакытта активно катнашкан Сибай Тинекеев. Шуның өчен авылга исемде шул Сибай исемен бирәйек дигәннәр. Шуннан уллар неткәндә, бу тавында бит исеме юк. Айсуак, һин менеп шуны авылда караганың бит. Һинең исемде бирәйек дип Айсуак тау ана шуннан барлыкка килгән. Айсуактың менәүндә таш мәдрәсәһе булган бит. Шуннан шуны әп килеп, менәүндә мәсҗид булды. Зур мәсҗид. Бейек ошолай нигезе шул, наверное, теге таш мәсҗидтә әп килеп күсереп, нигезен халганда агастан эшләткән. Шуннан ни асып, анда баллар укыткан ул ише Котлакмат хәзрәт. Мәдрәсә булган да. Мәдрәсә булган. Әйе, шәкертләре укыткан. Абына Котлакмат хәзрәт Мотаевтың улы Әхмәт Шәрәф Мотаев указлы мулла, монда ошо Фәрит Фатих улының картатаһы була бит. Әйе, картатаһы була. Мотай нәселендә дәүләт хезмәте, хәрби хезмәт, мәгариф, музыкаль фольклор өлкәләрендә үз эзен калдырган шәхестәр күп. Мотай улы Айсуак указлы мулла була. 1750-1719 елларда яшәгән. Айсуак улы Ибрагим 1776 елда туа. Тархан, йорт старшинаһы, хәрби дәрәҗәһе Исаул була. Ибрагим улы Котлакмат 1720 елда туа. Указлы мулла була. Сибай авылында мәсҗид халдыра, мәдрәсәлә ядит ысулында укыту индерә. Котлакмат улы Әхмәт Шәрәф та указлы мулла була. 1770 елда мәдрәсә халдыра һәм аса. 1930 елда сәяси золымга дусар ителә, әйләнеп кайта алмай. Мотай нәселеннән 20 буат башыннан алып төрле елларда яшәгән 3 типтәннән ашу төрле буын укытучылары Гылимзада, Гафур, Әсхәт, Файза, Факиха, Рәйсә, Рәфкәт, Мәүҗидә, Мәдинә, Зәүрә, Фәридә, Мәрьям, Фатима, Гөлширә, Рәмилә, Айгөл, Рәйнә, Алһу, Зөлфия, Рәзинә, Елена, Булат, Фуат, Факил һәм башкаларның ошо ук затка караган Гыйбадәт хәзрәт, Хөснизан, Рәсимә, Айнулла Айсуаковтарның дөйем педагогик стажы 700 елдан ашу. Әхмәт Шәрәф Атайның улы Фатих Мотаев һезнең атай. Әйе. Ул заманның алдынгы кешеләрнең береһе, нигез йылыһын һаклаучы, тарихты һаклаучы һәм өстәвенә данлыклы яраучыла. Әйе. Шулаймы? Шулай. Мансур агай.
Әйе. Һәм хатırlayыгыз маның ырлаган. Ифкетке сырлай турган. Композитор Мутаев дип үз башлар инде. Йырлар алдынан. Шаяра инде. Шаяра. Көйшү ментип әйтә Әйе. инде. Фатих Мутаев үткән буаттың 30-нчы еллары уртаһында авылында беренчеләрдән булып механизатор һөнәрен үзләштерә. Бөек Ватан сугышында катнаша. Фатих Әхмәт Шәрәф улы яшь сагыннан яраусы буларак та таныла. 1930 ел Ватан Сүлейменов мәрхүм инде Баймак районында артист. Шул фестивалга ебеде курашларны шул башлап ибәрде Баймак районында. Иң беренче Ленин клубында уларда. История советы мәһәммәд. Шунда мин алдым инде беренче урынды. Старший Мутаев Фатих тембре алды. Ярдан беренче урынды, шулай дип 2 яшь егет барып шул тәү фестивалда бергә булдык. Сәхәрәләргә ясагып җәя карама хайран калам кышларда таушымай балығын әркәйімділі ойы ақшатамын сылтырап аққан шишемәнне таушынай. Ибраһим Айсуаков Әйе. Буранбай Котосуннан бергә Себер хөрләйем. Әйе. 1820 елда. 1921 елда. Шикелле. 20 елда. 20-нче ме? Аны ул вакытта Буранбайга була не? 50 яшь. Мин яшьтәрендә сарым. Ибраһимга 42 яшь булган. Шуннан 20 ел. әйе. Буранбай тураһында мына күп язалар бит. Аның Ибраһимның да исеме Буранбай ярына ингән бит. ингән. Ну, Ибраһим тураһында бер нәмәләр мына юк. Игътибарлы кешегә бар. Моны карагыз. Буранбайда менгән кире юрганның Әйе. серге аткайлары тирмейне. Әйе. Буранбайда менән Ай Ибраһим Себердәргә китер ирмейне. Әйе, шулай. Ошо авылдың иң данлыклы нендә йөртеп бүләгез? Сибай. Кем сыгарган? Ну, Сибай Шәйхмәт Сибай. Шаһ Әхмәт Сибаев. Ул Сибай Тәнекәевтең яяне Яяне, әйе. Сибайдың улы Утарбай. Утарбайдың улы Шаһ Әхмәт. 1955 елда Верхний Урал өйәренең 6-нчы кантоны 3 кантонга бүленә. Әйе. Шул вакытта 6-нчы кантонга кантон башлыгы итеп Шаһ Әхмәт
Сибаев дей берәләр. Әйе. Алтынсы кантонның башлыгы итеп куелгач, оның битендә резиденция диләр хәзер. Штаб квартираһы хәзерге Әбелле районының Рәхмәт авылында, әйме? Әйе. Кантон тегендә яшкәләш бында Атай саллалла хагындыра, яшкәләштә хагындыра шулай түгелме? Әйе. Шуңа карап җир Хаганың тойгылары ер булып ургылып сыгамы? Әйе. Фәрит агай Шундай способный булган инде. Әйе, Галла улына безнең Галла улында бит инде. не Фатиманың Фатиманың авылы. Әйе, ул Котлахмәтова битендә. Әйе. Фатиманың атаһы Котлахмәт Бекшурин, Әйе. ул да кантон була. Әйе, кантон була ул. Харыта өлкәһендә, Хамар өлкәһендә, Курган яктарында, мин башкорт авылларында бул ярды Фатима дип йөрлагандарында ишеткәнем бар. Фатима дип йөртәләр. Әйе. Нихәтле, мөхәббәт көчле бул ярда. Исем әйтелгән бит. Сибай дип әйтелмәгән анда, Фатима дип әйтелгән бит. Әйе. Шуңа халык Фатима дип йөрләй да куя. Әйе. Анда Фатимам тигәс, Фатима тидәр. Фатимам тигәс, Фатима тиенде, шулай. Yaşel güneş sonaya zenger duaya vaya yeketer henaya ve Fatima ye Ataya salgaya kaytıp daya yererde bulhame İreser inem daya oy Fatima Murat Ырымбурда яшерен революцион түңәрәк оештыручы Петр Кудряшов һезнең авылда еш булган. Ул үзе шагыйрь декабрист, башкортса һәм кадакса иркен һөйләшкән. Башкортларны бик якын күргән һәм һезнең авылда еш булган. 1826 елларда Урал һәм Сибир буйлап сәяхәт кылган Отечественные записки журналын нәшер итүче Свиненга, күрәһең аның танышы яки досы булгандыр, хатында Петр Кудряшов булай дип алган. Башкортларга игътибар итәргә ниятегез булса, Сибай авылын хайлагыз, яңлышмассыгыз ди. Бунда халыктың башкорттың хулкында, фигылендә, гореф-гадәтендә дөрес көнсә, тогры көнсә күрәтәсәк ди. Моны Сибайдарга нинде олы баһа бирә? Әйе, шулай. Һәм хатта бит Петр Кудряшов башкортлардан мына һезнең авылда бәлки ады бала, ул 6-нчы кантон була бит монда. 6-нчы кантонда ады бала. Башкорттың һөйгән яре менән хушлашуы, башкорттың яу алдынан яре, башкорттың яудан һуң яре дигән шигырьләрдә ады бала. Бу әлбәттә шигырьләр 1812 елгы ватан һугышына бәйле илад ителгән әсәрләр. Ана шуларны бастыра. Матбугатта баттыра. Әлбәттә башкорттың һөйгән яре менән хушлашуы яре ул харласа яре.
barda yigit qaytib qal. Ganing barda yigit qaytib qal. Һеҙҙең ауылдан тағы бер мәшһүр йыр сыҡҡан бит әле. Фәрит ағай, Мансур ағай, Абдрахман йыры түгелме? Биктимирдин тукуму бит инде. Улының улы. Биктимирдә бит Мутаев. Әйе, Муктаев. Мутаевның улы Биктимир, Әйе. бер улы Айсуак, Айсуактың улы Ибраһим, мына һеҙҙең Олатай бит инде. Әйе. Икенсе улы Биктимир. Биктимирҙең улдарының береһе Аҡҡол. Әйе. Аҡыл Биктимиров мына бында 1798-1820 йылдарда 22 йыл буйы кантон була. Әйе. Ну, Биктимировда бөтәһе 33 ел була. Әйе, сөнки Кантон булып тора. Аҡыл Биктимировты кантон башлығы вазифадан бушаталар. Әйе. Не өсөн бушаталар? Баяғы аҡса йыған тип. Халыҡтан законһыҙ аҡса Әйе. йыҙара, бит. Әйе. Һеҙҙең Олатай Ибраһим Айсуақов менән Бергә Буранбай шуның- Ҡотосовты аҡса йыйырға әмер биреп йыҙыртала. Әйе. Улар бахырҙар себерерлә. Әйе, был Был һыуҙан ҡоросаға. әйе шулай. Аҡыл Биктимировты 1820 йылда кантон башлығы вазифаһынан бушатҡас, кантон башлығы итеп, уның улы Абдрахман Биктимировты ҡуялар. Ул 6 йыл буйы кантон була, Әйе. Абдрахман 1826 йылда бик шундай фажиғәле үлеп ҡала бит инде бит. Әйе. Абдрахмандан Аулайҙар бит. уның Кемел ҡустыһы Фәтхулла кантон була. Әйе. Фәтхулланан һуң Фәтхулланың улы Асатулла кантон була. Әйе. 33 йыл буйы Биктимировтар кантонлыҡты тоталар. Шулай. Мына әйҙәгеҙ, һеҙ әле ағыулайҙар тинегеҙ бит Абдрахман кантонды. Ер яҙғандар бит. Ерында ла сағыла бит ул Әйе. һүҙҙәр, ул фажиға. Әйе. Унар гына һумлыҡ ай ун аҡыҡ, эйәрең булыр егет ат булһа. Яғын күргән достан яманы юҡ, ауыр саҡта әгәр ят булһа. Әйе. Көмөш кенә эйәрҙәйә апайы яңғыр яуһайы оғалайы керетейәр ауылары һейләрҙәйә елләре келәр унда ерҙәре кемләргә ләтәйәр унда ерҙәре кемләргә ләтәйәр. Яңыраҡ һеҙ Мотай шәжәрәһе тигән бер матур ғына байрам үткәргәнегеҙ түгелме әле? Сибайҙа үткәрҙек. Сибайҙа, бит. Әйе. 2008 йылда. Мотайҙар, әгәр ҙә һәйбәтләп кенә туплаһаң, моғайын бер 200-дән ашыу кеше йыйылып китәлер. Анда күп булды. Улар кил алғандары. Әйе, Ә кил күпме алғандар. алмаған? Әйе, кил алмағандар. Әйе. Балалар шәжәрәне беләме? Белә. Яш буын. Біле. Бана алыс тип тұрманы, Мансур ағай активно йөрөне, молодец. Мин тегенән барам, Мансур ағай мынан бара. Әйе. Организаторский яктан весь барыһын аңлатып, организовать итергә йөргән Мансур ағай күп йөрөне уға, күп көс салды. Атай сал тигән һүҙ бүген күп урында туған ил мәғәнәһенә әйләнгән. Әйе, ватанға әйләнер. Ватанға әйләнгән. Һәр төбәктең халҡы өсөн үҙенең төбәге, үҙенең атай салы. Әйе. Шулай бит? Шулай. Атай салын онотмаҫ өсөн шәжәрәңде белер кәрәк. Атай салыңның тарихын белер кәрәк, шәжәрәңде белер кәрәк. Мин һеҙгә, ағайлар, Мотай шәжәрәһе бит. Әйе. Артабанда буын, йөҙәр, меңәр йылдар аша дауам итеүен һәм һеҙҙең киләсәк нәҫелдәрегеҙ атай сал тарихын һеҙҙең һымаҡ уҡ яҡшы белеүен теләйем. Әйе, рәхмәт. Рәхмәт. Ando
Sit